Hulu taqdim ite. 20-chi televizion animatsiya ishlanmasi. Futurama. Bir topqir shumsang, yuzib chiqa olmassing. Yozuvchi avtori Matt Groening. Jamoat kitobxonasi. Selam bolalar. Мен Ливар Бертонның тоныклыксыз голограммасы. Мин сезне күрмәдем, чөнки йокы битлегемне салмаганмын. Бүген без китап мөгъҗизалары турында һәм алар нигезендәге телевизион тапшыруларны караганда булган кызыклы маҗаралар турында беләчәкбез. Димәк, ушакка берәр китапны атыгыз да уңайлы итеп утырыгыз. Без югалган масса сырын тыңлыйчакбыз. Шайтан алгыры, мин бәйләмне югалттым. Мин Лэнси Тру, шомчы кыз, һәм бу минем өчен эш. Мин эзләп карармын. Карап торма. Эзләйде. Бер нәрсәдә минем ышанычлы яктырткычтан качмас. Хәзер көн бит, ә син ахмак. Лэнси, әбигә бәйләнмә. Аның хәтере киткәнен беләсең бит. Хәзер урындыгым да югалды. Синең урындың юк иде. Нәрсә булды әти? Юридик эшләрең белән проблемамы? Әйе шул.